Исәнмесез, Dünya студиясында бик кызыклы кунак, ул Россиянең балта остасылары ярышында җиңеп чыккан Булат Галиуллин. World Skills дигән Россия чемпионатында җиңгән. Ни хәлдә, ничек булды бу хәл? Ничек син алай җиңеп чыгалдың? Бу Россия зур бит, анда балталылар да күп. Мен Россия чемпионы булып калдым. Беренче тапкыр мен Татарстан региональ чемпионатында катнаштым. Анда беренче урын алдым. Һәм безне Россия Татарстан җыелмасына алдылар. Нәрсә эшләдең анда? Нәрсә буенча анда теориямы ул, практикамы? Бүрәнә күтәртәләрме? Бүрәнә күтәртмәләр, без беседка эшләдек. Кичкенә генә беседка бакчага куер өчен. Аны без 22 сәгатьтә эшләргә тиеш идек. Һәм Россия буенча мин аны иң әйбәт иттереп җыйдым. 1-2 көн эчендә эшләп беттең инде син моны. 22 сәгать ул 3 көнгә бүлеп бирелә. Аны жюри карап тора инде. Жюри тикшерә. Синең кулыңда балта, пычкы, тагы нәрсә? Балталар юк, пычкылар, Шүкеш. өттергеч, шүкеш. Һәм шул беседканы утыра торган бер ял итеп утыра торган бакча йорты булды кичкенә генә. Бу осталыкка кайда өйрәндең син? Мин үзем тумышым белән Апас районы Әлмәндәр авылыннан, янем яныннан дәятием балта остасы булган. Анардан килгәндер дип уйлыйм инде бу сәләтне. Ничә яшьтән балта тоттың кулыңа һәм рубанок яки пычкы? Кичкенә чакта уже тотып үстем инде балтаны. Һәм менә бу һөнәрне ничә яшь әле сиңа? 19. 19 яшь. Ярышта катнашалар 20-22 кадәр генә. Аннан да өлкәннәр катнашмый, чөнки бу яшьләр ярышы. Россиянең яшьләр ярышы. Һәм әле тиздән Татарстанда аның бөтен дөнья ярышы да булачак бит инде. Хәзерге вакытта мин Россия җыелмасында торам. Һәм без Абу-Даби шәһәренә барырга әзерләнәбез. Шушы балта эше буенча. Һәм кайчан барасыз Абу-Дабига? Әгәр дә мин үтеп чыксам, Җыелма командага. Җыелма команда, бу октябрь айларында була 2017. Димәк, без Казанда футболчыларны карап бөтен дөнья күләмендәге чемпионат карасак, әле Казанда шулай ук һәм киләчәктә Абу-Дабида балтачылар буенча һәм башка масса күләм һөнәр буенча да ярышлар булачак. Шулар арасында Булат Галиуллин таныш булыгыз. Иншалла, дөнья чемпионы да булырга насип булсын. Рәхмәт.